Безнең Кышкар авылы чыннан да горурланырлык. Ул матур табигатьле, матур тарихлы, шул вакытта матур халыклы да. Җыр моң сөючән тәмле дә шул вакытта үткәндә телле, тырыш, уңган халык яши безнең авылда. Алай дисәң, безнең авыл турында читтә дә бик яхшы беләләр икән. Менә татар эстрадасы артистлары Кышкар авыл турында ниләр белә? Тыңлап узыйк әле. Ә син Кышкар авыл турында нәрсә беләсең була? Кышкар турында мин шуны әйтә алам. 2013 елның 20 июнендә мин Instagram аккаунтын үземдә булдырып, иң беренче фотоны нәкъ менә шул Кышкар авылында ясаган идем. Инде уенчыны бергә әйтсәк, бу фактны белмичә һич ничек мөмкин түгел. Яки данлыклы безнең халык шагыйре Габдулла Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф менә шул Кышкар авылы мәдрәсәсендә белем алган. Моны белергә кирәк. Кышкар авылында яшәүчеләрне курортлар кызыксындырмый икән. Алар рәхәтләнеп, завод плотинасында су койналар. Авыл халкы элек-электән тигез шома юл турында хыялланган. Ниһаять, 2011 елдан Кышкарлылар асфальт юлдан җилдерә икән. Тик әлеге юл бары тик мәчеткә кадәр генә. Әле берәү сөйләп торды. Кышкар кайынлыгында шундый матур иттереп сабан туйлар үткәрә торган булганнар икән. Күңелле булгандыр, әйме? Кышкар белән Кишет арасында ике инеш кушыла торган бик матур урын бар икән. Әлеге ике су кушылдыгына еш кына балык тотырга кайта торган булганнар. Алар исә җәйгенә җитсен әле. Мин дә кайтам. Алайса мин Кышкарга җиләк җыера кайтам. Җиләкләре бик тәмле һәм сусыл була диләр. Арча районының данлыклы Кышкар авылында инде данлыклы шулай кибетче Мортазина Рәхим апа күрше тирә авылларны һәм инде авыл халкын ничә еллардан бирле инде үзенең сыйфатлы товарлары белән сөендереп тора. Шушы клуб төзелгәнче телефоннар булмаган чакта ул клубның инде фундаменты халыкка аралашу урыны булган. Кышкарда үтә дә башлы кешеләр яши икән. Әнә берсендә Сәлман абый җил генератор ясаган. Минемчә аңа Нобель премиясе бирергә кирәк. Әле аннан башка җыр моң сөючеләр дә бик күп, һәм шуларның иң популяре Старый Рафили санала икән. Бу авылда без белүчә мәдәният бик көчле. Хәтта иске клубны сүткәч, 2005 елларда китапханәне клуб итеп ясап, анда концертлар да куйганнар. Хәтта дискотекаларга Кишеттән генә бер 30 кеше көн сайын йөргән булган. Күп еллар мәдәният йорты җитәкчесе вазифасын башкаручы Шафигуллина Ләйсән апага күңелле чаралар оештырган өчен Кышкар халкы бик рәхмәтле дип белә. Элекке клуб иске генә булса да, ул заманнарда авыл халкы кассеталы магнитофоннарда әле шаулатып, гөрләтеп, клуб тутырып, концертлар куйганнар һәм менә үзләренең тәүге адымнарын диджейлыкка Айваз Садыров белән Гаяз Гайсин да нәкъ әлеге клубта башлаганнар икән. Кышкар авылы җәнлекләргә бай. Авылда куяннар да, бүреләр дә, күселәр дә бар. Авыл кошлар белән дә мактана ала. Песнәк, шәүкә, карга, үрдәкләрне дә очратып була. Кышкар менә дигән авыл. Хай-хай! Сәлам авылдашлар, кайткан кунаклар. Хо-хо! Күпме халык җыелган. Тик ятмыйсыз үзегез. Шундай матур чараларны бер-бер артлы үткәреп кенә торасыз. Малатсы, әйбәт. Нәрсә хәлләр үзегездә? Ярыймы? Нишәва, миндә дә бара. Гөрләтәбез, нәрсә бар, шуны гөрләтәбез. Кайталмадым бит, нишләтим? Кызганыч әлбәттә. Сагындым теге абый әйтмешли. Әйдәгез, менә булай килешәбез. Сез менә мондый шәпски мероприятиеларны ешарак уздыра торган буласыз. Мин кайтып берәрсендә чыгыш ясап китермен. Ярыймы? Димәк, килештек, очрашырбыз. Матур гына сәлам сезгә. Мин Гөлназ Сәфәрова Кышкар авылы халкына, авылда хәзерге вакытта җыелган барлык кунакларга зур сәламемне юллыйм. Һәм иң беренче чиратта шушы авыл оныгы булуым белән горурланганымны әйтәсем килә. Шулап та горурланам, чөнки Кышкар авылы элек-электән үзенең мәдәнияты, тарихы, мәдрәсәләре белән дан тоткан авыл. Кемнән генә сорама, Кышкар диюгә, ул бит әлеге мәдрәсәле авыл дип шундук аны исләренә төшерәләр. Әлеге авылга мин кичкенәдән бик яратып кайтам. Минем әнием монда туган. Минем яраткан әбием, туганнарым монда яши. Һәм Казанда туып үсемә карамастан мин әлеге авылны бик якын күрәм. Уның төшләремә яшь керә. Кышкар авылының һавасы, аның табигате, аның халкы барыбер дә минемчә башкалардан ничектер
яхшы якка аерылып тора. Үземнеке якынрак булып тоелгангадырмы? Нәрсә телисем килә, әлеге авыл бетмәсен иде. Аның урамында утлар янып торсын иде, балалар тусын иде. Яшәсен Кышкар авылы. Теләк итеп шуны әйтәсе килә. Авылыбыз яшәсен, яшәрсен. Кешеләр авылдан китә диләр. Менә шулай бәйрәмнәрдә җыелсак, кайтып торсак, балаларыбызны алып кайтсак, менә калса әле авыл гөрләячәк. Һәрберебезгә гаиләбездә иминлек, тынычлык, бөтенлек, матур, күркәм киләчәк. Бәйрәмнәр белән.